Аны беркем дә белми, бу хәзер эксклюзив булачак. Ниһаять. Аларга да сөйләмәдек. Алар аман белмиләрдер. Не будет ни обсуждения. Айдар говорит, приноси трудовую книжку к нам. Бик рәнҗидем. Аны хәзер интервьюда әйтергә дә ярамый. Нормальный артист булганмындыр, может. Может быть. Шул өзекләрне күрсәткәч, и шундый тынлык. Если ты будешь делать вид, что ты плывешь, син утонешь. Сәлам, бу маршрутка проекты. Биредә сиңа да, миңа да яхшы таныш шәхесләр шәһәр буйлап яраткан урыннарын, урамнарын, биналарын, бер сүз белән әйткәндә яраткан маршрутларын күрсәтәчәкләр. Әйдәгез, чакырылган кунагыбыз белән якыннан танышабыз һәм шәһәр буйлап сәяхәтебезне башлап җибәрәбез. Элек аның турында татарның иң өметле режиссеры дип сөйлиләр иде. Хәзер инде ул барлык өметләрне дә аклады бугай һәм аңа яңа шундый сыйфат, яңа исем таптылар. Татарның иң гениаль режиссеры дип Айдар Заббаров. Исәмсез хәерле көннәр. Беренче нукта буларак син Эрмитаж паркын сайладың. Әйе. Эрмитаж бакчасы. Эрмитаж бакчасы Казан шәһәренең тарихи үзәгендә Шапов, Некрасов, Маяковский урамнары кисешкән калкулыкта урнашкан парк. Төрле елларда әлеге паркны Александр бакчасы, Износков бакчасы, Николай бакчасы дип йөрткәннәр. Парк мәйданы 4 гектар чамасы. Совет чорына кадәр әлеге бакча төп паркларның берсе дип саналган һәм күп кенә казанлыларның күңел ачу, ял итү урыны булып саналган. Әлеге бакчада күренекле шәхес Федор Шаляпин җырларга яраткан. Даими рәвештә Сәлих Сайдашев оркестры һәм башка артистлар һәм коллективлар чыгыш ясаган. Паркка керү аркасы очрашулар ноктасы булып саналган. Минем бүтән сайлаган локациялар ул театр училищесы белән бәйле. Күп кенә театр училищесында күп кенә кайвакыт парлар булмый ди. Иланда икенче пар бар, өченчесе юк, дүртенчесе бар. Тәрәзәләр дип. Һәм бүтән тәрәзәләрне мин шул паркта үткәрдем. Үзем генә китап алып, хисләнеп утырган парк, менә шундый тыныч монда. Менә хәзер дә бүген шундый бүтни булса да, бүтән Казан шаулый, ә монда тып-тыныч. Һәм монда бит әле сөйлиләр, әлеге паркта привидениялар, җиннәр бар дип, моның әле легендалары да күп. Легендалары күп. Мин аңа ышанам. Ышанам, чын әйтәм, ышанам. Әйе, бу паркның шундый ягы бар. Монда бар дип, һәм алар белән дус булсаң, алар сиңа наоборот булыша гына. Син үзең Чаллыдан һәм Казанга нәкъ театр училищесына укырга керергә дип киләсең, һәм әле алай гына да түгел, синең ул вакытта Казанга икенче тапкыр гына килүең була. Әйе. Казан ничек кабул итә сине? Бу бит инде синең зур хыялың булган театр училищесына керү дә һәм гомумән Казанга килү дә. Мин ул көннәрне хәтерлим. Без Чаллыдан Динар Хөснетдинов Әлмәт театры артисты белән бик балачактан дуслар. Һәм башта Динар керде, ул 1 яшькә олорак иде. Һәм инде мин шулай әзерләнә башладым Чаллыда. Белем, керергә хыял бар иде, мин никтер керә алмам дип шикләндем. Һәм сиңа бит зур уңыш, зур бәхет елмаясыз. Фәрит Бикчентаев җитәкчелегендә буласыз. Һәм башта Рәшит Загидуллинга укырга керсәгез дә, аннары икенче курста сезне Фәрит абый үзенә ала. Һәм бик күпләр бит моның турында хыяллана, һәм мин хәтта берничә тарих ишеткәнем бар. Кайбер абитуриентлар 1-2 елын калдырып, Фәрит абыйның курс җыйганын көтеп, аңа керергә дип, менә вакытын билгеләп баралар, чөнки бу инде билгеле фактор. Син Фәрит Бикчентаевта укыйсың икән, бу сиңа зур юллар ача. Ул вакытта син ул бәхетне, ул уңышны аңладыңмы? Ул вакытта әле аңлап бетермәгәнмендер, но 1 сентябрьдә җыелганда икенче курста җәйгенә инде билдек. Рәшит Загидуллин киткәнен һәм 1 сентябрьдә линейкада басып торганда безнең өчен шок, конечно, булды. Курс җитәкчесе Фәрит Бикчентаев дигәч. Әле ул вакытта аңлап бетерми, теге масштабны аңлап бетерми идек. Камал турында тоже теге ничектер хыяллана да алмый идек. Мин үзем шәхсән үзем турында әйтәм инде. Без икенче курсны Казан театрында укыдык. То есть актерлык осталыгы дәресләре Казан театрында училищесында, анда 3-4 курсны инде Камал театрында укыдык. Һәм менә икенче театрда шөгыльләнә. Икенче курсны тәмамлагач, актерлык осталыгы
экзаменнан соң, имтиханнан соң Фәрит абый белән, курс белән без монда җыелдык һәм ничектер бәйрәм иттек. Бер кая кафега да барам, нәкъ менә монда каядыр плетлар җәеп, шулай пикник ясап утырдык кич. Рәхәт һәм Вот, бәхетле. да. Нәүрүз фестивале була син училищеда укыганда бугай. Анда син театр белгечен каршы алырга үзең сорыйсың һәм мин аның чемоданнарын алып барырга булышам, аны кунакханәгә сатам дип һәм моңа менә аның янында басып торуыңа гына бик шатланасың. Фәрит абый инде ник аптырыйсың, бу бит синең киләчәк укытучың, син бит артистка, режиссерлыкка керәчәксең ди. Сез бөтенесен беләсез монда. Димәк, монда бит башта синең үзеңнең ничектер режиссерга керү хыялы һәм омтылышы беренче синең үзеңнән дә түгел, Фәрит абый ничек күреп тыймлаган. Шуңа күрә ул миңа ничектер авыр хисләр уятты ул, чөнки мин, как бы аннары уже укый башлагач, Камал театры артисты булырмын дип хыялланган идем. Ничектер менә шулай Искәндәр Хәйруллиннарны күздә тотып, шулай ничектер зур артист булырмын дип хыялланган идем. Һәм аның өчен күп, как бы актерлык ягына күп эшләдем, басым ясадым, күп эшләдем. Вот, может быть, артист, нормальный артист булганмындыр, может. Может быть. Син аннары Камал театрына эшләргә керәсең һәм 1 ел гына эшлисең бугай актер буларак. Үзеңнең ул менә актерлык өлешен, тормыш өлешеңне хәтерлисеңме, ниндидер рольләреңне бәлки, яисә ничектер сизелмичә үтеп киттеме ул синең өчен? Юк, аны дөресен әйткәндә, ул Фәрит абый тарафыннан бик зур бүләк булды. Чөнки мин Казан театр училищесын тәмамлагач, әле 4нче курста башта курсташларым белән Газинур Мурат шигырьләреннән иҗат ителгән бер иҗат иттек бер спектакль Җәяүле кошлар дип аталган. Аннары Фәрит абый беренче булып шундый Казанда Казань я люблю тебя дигән иммерсивный спектакль оештырды. Анда теге ул спектакль 4 режиссер ясый, 4 новелладан тора иде. Һәм беренче шундый адымнар, режиссер адымнары шунда 4нче курста укыганда эшләнелде. Менә ике эшем бар иде инде теге режиссер буларак. Мин Казан училищесын тәмамлагач, сразу ГИТИСка кермәкче идем. Керә алмадың. Ну, хәзер бик ачык сөйләшсәк инде, чынында анда мин керергә бардым. Аны беркем дә белми, бу хәзер эксклюзив булачак. Ниһаять. Чынында мин анда керә алдым. Миңа перетур ясадылар. Тагын кил дип шул ук елны. Просто мин шуңа кадәр теге үземә ышанып, режиссерский экспликацияны кулдан язып килдем. Анда печатный вариант. Алар укыдылар да, монда говорит язылган әйберләр кызык. Только говорит, син говорит вообще наглый, син говорит хотя бы әзрәк язып килде печатать итеп, без аны ничек 1 сәгать утырыйкмы дип, син каракульларыңны тиген итеп. Но ничектер вот күңелем ятмады. Вот аңлата алмыйм, кай вакыт шундый әйберләр эшләнә. Ну, интуициям ул, белмим, Фәрит абылар һәр шалтыраталар, әниемнәр шалтыраталар, кирдеңме. Мин шулай 1-2 минут басып тордым да, бөтенесенә мин керә алмадым дигән. Аларга да сөйләмәдең. Алар аман белмиләрдер. Шул потокка, шул мастерга керәсем килмәде. Белә идем 2нче елга жыновать җыйганын, ул режиссер ягыннан инде бик көчле мастер. Шуңа күрә аны күз аллап, как бы рискнул. И Фәрит абыларга әйтеп, Айдар борчылма, хәзер театрга кайтасың да Камал театрында артист буларак урынны, как бы калдырды мине. Ул елда рольләрем күп түгел иде. Как раз таки Фәрит абый специально мине не нагружал. Но бүтән елны буш вакытымны мин китаплар укып, чынында теге 4нче курста укыганда бит инде барыбер күп дипломный спектакльләр теге ныклап әзерләнә алмыйсың. Китаплар укып әзерләнеп, һәм инде менә Фәрит абыйның 3нче курсы булган, алар инде 4нче курста иде. Мин аларның курсында педагог буларак, теге педагогический эшләр эшләп, менә шулай 1 ел буе ныклап әзерләндем. Шундый теге бүләк ясадылар. Теге ашарга ашым бар, яшәргә урыным бар, бер нәрсәдә борчымый, теге бытовой әйберләр. Просто вот әзерлән генә. Менә шулай ел буе әзерләндем, һәм инде
Аллаға шүкір, анар жинавашқа кіре алдым. Һәм менә ничек уңышлы килеп чыкканда бит. Да. Син инде ГИТИСта укыганда ук Мәскәүдә Сергей Жиновачның студенты Айдар Забаров турында шаулаша башладылар. Аның режиссер эскизлары бик яхшы килеп чыга дигән шундый бер статьядан үзек цитата. Һәм инде шунда ук сине димәк билгели башлаганнар. ГИТИС еллары беренче елларында бик авыр булды дип сөйлисең син. Бу уку ягыннанмы яисә теге Мәскәүгә күчү, яңа тормыш башлау белән бәйлеме? Уку ягыннан, ну как бы просто ауыр, ну зато шундай ничектер теге эшкә шундай стержень бирде. Менә хәзерге һаман шул стерженьда пока держусь. Шундай пример кешене, ну теге бассейнга или куанда илгага. Да, ыргыталар да. Если ты будешь делать вид, что ты плывешь, син утонешь. Анда син либо плывешь, а там невозможно делать вид, что син как бы плывешь. Шуңа күрә анда круглосуточно, особенно беренче курста, просто круглосуточно. Вот. Аның даже самый кызыгы ул бит укуы дәвам итә нидә? Трифоновкада, общежитиедә. Анда иң кызыгы. Все как бы, все, мин уже больше не могу. Барыбер аннары ниндидер теге второе, третье, четвертое, десятое дыхание ачыла. Да, ну аннары как-то да, аннары уже, аннары ул нормага әйләнә просто. Эшләп, күп эшләп. Количество рано или поздно превращается в качество дигән әйтем шуй миңа. Күп эшләп, ялгышып, укыган вакытта. Потому что мастерлар әйтә иде. Менә монда ялгышып калыгыз, аннары уже теге кешегә чыккач, ГИТИСны тамамлагач, ялгышырга ярамый. Потому что режиссерга ул, ну, аның өчен барлыгы шулай. Уже беләм, бөтен как бы күп режиссерлар да ул сүзне яратмый. Укытучыларым да яратмый ул сүзне успех дигән, ну успех дигән, удача түгел успех. Кызганычка каршы аның шын, ну, дөресе шул, бер-ике тапкыр режиссер начар спектакль чыгарса, особенно үзенең карьерының башында, все, аңа кире көч табып, кире чыгуы бик авыр була. Бик авыр һәм күбесе кабул да итмәячәкләр. Уже все кабул итмиләр, уже как бы беренче, наверное, ике спектакль вот провальный булса, все, аннары уже, да, кабул ителми уже. Һәм син 4нче курста Камал театрында Агыла булытлар агыла спектаклен куясың. Һәм инде диплом спектакленны да Камал театрында чыгарасың. Бу шулай ук зур бәхет һәм бәхет кенә дә түгел, теләсә кайсы студентка үзенең диплом спектаклен республикабызның төп сәхнәсендә куярга бирмәячәкләр. Бу шулай ук Фәрит Бикчентаев синең остазың булу белән бәйле булдымы? Барыбер бит инде сине беләдер, һәм син нәрсә эшли аласың беләдер. Только Фәрит абый. Чөнки аннары, ну, как бы ГИТИСка әле кергәч тә Фәрит абый, Илфир абый, Камал театрының директоры, алар как бы ташламадылар. Мөнәсәбәтләребезне дәвам иттек, дус булдык. Һәр килгән сайын Фәрит абый шалтыратайды, без очраша идек. Ул аның теге ул отельдә туктайды, анда отельдә дә аның белән бергә кунып калган, бар сөйләшеп, шулай гел очраша идек. Һәм инде Фәрит абый уже икенче, наверное, курстан как бы сөйли башлады. Кайчан куясың инде, хватит угырга җитте сән дип. Бу бит искиткеч. Инде шулай теге юмор белән. ГИТИСтан җибәрмиләр иде. Как бы тоже андагы укытучылар әйтәләр иде. Әле говорит, сез спектакль куя, говорит, туясыз, аннары говорит, әле күрә дә алмассыз ди. Да, укып кал дип. И Агыла да булытны ничектер шундай, мен 4нче курста укганда шундай андан пауза возникла. 4нче курста инде төп эш ГИТИСта ул спектакльләр чыгаралар. Мин үз спектакльләремне чыгардым да, ниндидер шундай буш вакыт туры килде. Әйтелгәндә дә тиз инде үзенекен чыгарган. Калганнар ясый торганда ул казага кайтып, сәхнәдә спектакль куйган. Аны мин әйтмичә генә киттем дә, ну как бы чыгаралар бит. И все, тизимда спектакль чыгардым да, и кайттым, типа, ничего не было. Утрам. И Жиновач карыйм я. Айдар,
а какой, говорит, ты спектакль выпустил? Это, чё? Ну вот, говорит, анда, оказывается, рецензиялар уже, аңа бүтінісі жибәрә, тіге мақтап, әйбәт спектакль шығарған деп. Айтам, да, бұш вақыт бар еді, қайшан үлгердің деп, тіге. Нәрсе әшерге білмей, тіге, ұрышарға да білмей. Мақтарға да, тіге, сөзінден шықтым. Кстати, Жиновач дегеннен, Қазанның тіге шешек отқан шағы, игіл енді мен Қазан бүтін курсқа Қазан. Мен айтам, қар бірігізіне сөз бердім, әлі бірінші курста сөз бердім. Айтам, бүтінігізіне бірәм болса да, мен айтам, Қазанға алып қайтып көрсетем. Кетті аннар бірінші курстан башта 2 малайын алып қайттым. Аннары екінші каникулары тағын 2 малайын алып қайттым. Айтам, бұлай болмай, что-то надо придумать, оптым алып қайтарға керекбарны. Бүтінесін бірге. Булгаков бойынша «Собачье сердце» спектакль шығардық. Но анда 11 кішігіне, по-моему, 11 кішігіне ойнайды. Біздің курстанда 23-24. Әдем бүтінесін айттым бет алып қайтам деп. Шында мұнда Нәуріз барайды. Сөйлешіп, енді біз как бы қонақлар «Собачье сердцені шақырдылар. Но бізде 10 кіші мұнда, бізде 24. Бүтінесін костюмер етіп, гример етіп яздықты. Бүтін курсын алып қайттық, и Жиновач тамында қайтты. Һәм енді біздімді 3-4 күн яшадық. И Сергей Васильевич, ол иртә тұра енді, бик иртә тұра гел. Уже біз сөйлешкен едік, бір күнні, айтам, Сергей Васильевич, давайте мен сізге екеугіне көрсетем Қазанына деп, сағат нешелер, сағат уже жерлерде шолтырата. Қашан келесің деп. Сәлі ұйқыдан көздеріңді ашып қылайдың. Сөз я говорю, уже бегу деп тұрып, шаптым. И Қазанны міне шылай екеугіне, шынды ерте еді, матур, шылай сөйлешіп, міне бұл паркта тоже болдық. Тоже мұнда сөйлерге маташтым енді өзімше. Біздің екінші нұқтабыз Лецкой бақшасы. Кімдер Ляцкий деп та ерте ikisi de дұрыс деп оқыдым. Yok, вообще Лецкой, по-моему. Лецкий, да, генерал Лецкий, Аннары нешікті шылай, Лецкой деген. Кіші әзірлеп өзгертіп барып, біздің үшін Лецкой енді. Лецкой ейсе Ляцкий бақшасы. Қазанның ең бұрынғы паркларының бірсі. Әлігі бақша Шапов, Мүштәри, Горький һәм Гоголь урамнары кесілішінде орнашқан. Парк тарихы 18-ші ғасырдан башлана. Биредә паркка кіру урынында генерал-майор Алексей Петрович Лецкийның йорты урнашқан була. Үз вакытында әлеге йортта хәтта Петр I үзе қонақ була һәм бүгінгі Горький урамына Лецкий исемен тапшыра. Генерал Лецкий йорты каршында бакча оештыра. Биредә агачлар утыртыла, лампа, фонарьлар куела. Паркның үзәген кулына чүлмәк тоткан матур кыз фонтаны бизи башлый. Еллар узу белән халык Лецкий бакчасын Лецкой бакчасы дип йөртә башлый һәм әлеге исем бүгенге көнгә кадәр саклана. 2015 елда паркны төзекләндерәләр. Бакчада балалар мәйданчыгы булдырыла, Гавриил Романович Державин скульптурасы һәм әби сыны барлыкка килә. Шалының автобусынан төзешүгә менә бу урын как бы беренче урын иде. Килүбез. Менә бу скамейка янда. Менә монда где-то скамейкалар тора иде, һәр скамейкаларны алыштырганнардыр инде. Әнием белән менә шунда әнием утыра иде. Мин менә шунда урынга, менә шул урыннарга басып, бүтән программаны сөйләп карап, менә шунда теге репетициялар ясаган чор. Менә монда ничектер очередь көтеп театр училищесына, менә монда как бы кефир белән анда, не знаю, булочкалар ашап, менә шунда көттек. Һәм син үзеңнең диплом спектаклең өчен алтын битлектә 6 номинациягә тәкъдим ителәсең. Һәм менә шунда ук инде үзеңне яхшы режиссер буларак менә шулай итеп үзең турында кычкырып әйтәсең кебек. Ну, ул номинация гына бит. Ну, как бы лауреат булмадым да. Анда гына эләгүдә. Ну, анда ул ничектер ул ел уңышлы булды. ГИТИСны тамамлаганда безнең укытучыбыз Юрий Николаевич Бутусов шакырды 4-нче курста уже теге коридорда очратты да. Сен говорит, кая куясың? Мен айтам, ну, Камал театрында. Давай, говорит, миңа кил. Анда спектакль, то есть ул ел ичендә тормышымдан тыш мин Ленсоветы да чыгардым. Беглец. Беглец әсәрен. Һәм шул елны 4-нче курста мопедта барам Мәскәүдән. И Галина Борисовна шалтырата. Айдар говорит, тут мне, говорит, уже несколько человек с разных сторон, ладно, говорит, один там человек, с разных сторон, говорит, про тебя, говорит, сказали, либо напомнили.
я, говорит, с тобой хочу познакомиться, дей. Үйіне бардым шул түнні. Ну, как бы театр кішілер олар түнні көбесі ішлей. Түнні теге уяна активность. Шуңа күрә сағат 10-нарда үйіне бардым. Шулай таныштык, шәй иштек, утырдык түнгә кадәр. Башта ул сорады, берәр ничек ул спектакльне современникта уйнап күрсәтеп булмасын. Бим үзекләрне күрәсе килде инде аның. Мәйтәм, килегез, Гитиска, мен гит менә алмыйм. Ул вакытта инде инвалид коляскасында утыра иде. Гитиста 3-нче этажда. 3-нче каттан да лифт юк. Ике спектакльдән ике өзекне шулай 30 минут современникка алып барып күрсәттем, шундый презентация инде. Ул анда современникта шунда гел демократия, да, анда художественный руководительдән тыш артистлар тоже үз сүзләре һәрбер кеше килеп карап үз сүзен әйтә ала гына түгел, әйтергә тиеш ничектер. Әле дә хәтерлим, өзекләрне куйдык та, ул борылды да артистларга. Не будет ни обсуждения, Айдар говорит, приноси трудовую книжку к нам. А мин уже Камал театр белән мөнәсәбәтләр шулай ничектер майлап җайлап аңлаттым, что, ну, как бы, ул аңа тиде, ничек инде современник аңа. Син безгә әле отказ бирәсең. Ничек, ну, как бы, современник эшкә чакыра, безгә как бы отказ бирәсең дип, мәйтәм, давайте спектакль куям, аннары тагын куярмын дип, шулай сөйләшеп, ул ел ничектер шундый бик уңышлы булды. Уңышлы булды. 3 спектакль, получается, чыгардым. Әйткәнемчә, менә алдан беренче эшләрең, беренче булырга тиеш дип. Ныклы спектакльләр. Әйдә, Ситсы туй турында сөйләшик. Хәзер әлеге спектакльгә билетларны алып булмый диярлек, чөнки алар менә афишада чыгама. Ул берничә ай алдан ул сатылып бетә шундук. Шул көнне. Ие, һәм кеше сайтны карап утыра, хәтта менә аңа эләгергә дип. Бу спектакль бик уңышлы килеп чыкты, һәм аның уңышы менә шул комедия булуында, ничектер җиңел кабул ителүендәдер. Син аның уңышын үзең ничек бәялисең? Все уже придумано до нас дигән кебек. Ул жанрны, вот ник аны халык безнең тамашачыбыз, татар халкы бик якын кабул итә. Ул теге теорияны беренче уйлап чыгарган кешеләр, ул Салих Сайдаш белән Кәрим Тинчурин. Алар менә шулай ук үз заманнарында тамашачыны театрга җәлеп итер өчен, тамашачыны театрга алып китер өчен шундый музыкаль комедиялар уйлап чыгаралар. Һәм менә вот ничек вот шундый безнең шундый код безнең канда, что безгә менә шулай музыка булсын, көләргә булсын, еларга булсын, менә шулай эмоциональный, бик эмоциональный музыкальный драма безнең тамашачылар, безнең татар халкыбыз бик ярата. Тикшереп карыйсы килә иде. Ну как бы чынмы ул, юкмы, шулай булырмы дип. Теге җиңел комедия түгел, анда как бы бар һәрбер кеше үзен күреп, белмим ничектер. Ләкин бит инде менә тормышма буны һәм Ситсы туйны чагыштырсаң, әлбәттә Ситсы туй аңлаешлырак тамашачы. Вот хәзер аның ул үз миссиясын Ситсы туй үти һәм үтәдеме? Беренче булып мин теге тормыш бабыны чакыргач, дусларымны чакырдым. Знаю, Чаллыдан. Алар килделәр, прямо 2 машинага төялеп килделәр. Тесна пригласительный асам, утырдым. Все, как бы борчылам. Әле премьера көннәре. Спектакль тәмамланды, шавам. Я говорю, ну чё, ничек, шадымы, нинди уйлар. Аны хәзер интервьюда әйтергә дә ярамый. Ну как бы алар, әйдә кашан кая ял итәргә барабыз диләр. Алар өчен, ну как бы, спектакль турында сөйлисезме, юкмы? И как бы спектакль турында аларга 0 теге. Бик рәнҗидем. Үземә сүз бирдем, әйтәм, чакырмыйм, все больше. Никакой буларга театр. Вот ничә получается, 4-5 ел вакыт узгач, килделәр булар хәзер вот шул чордан соң килдек без Чаллыга Ситсы туйны күрсәтәбез. 2-3 көн. Алар тоже килделәр. Менә нәкъ шул ук дуслар килделәр. И карап утырам балконнан буларга. Карыйм, шул менә промышленный зонада үскән егетләр җылап утыралар, көлеп утыралар. Аннары чыктылар булар. Киттек без, ну как бы кафега, кич буе шул спектакль турында сөйләделәр. Так мәйтәм, бу кызык булды. Ярый, шуның белән тәмамланырмы дип уйлап куйдым. Но вдруг 1-2 атнадан шалтыраталар. Айдар, тагын нинди спектакльләрең бар? И хәзер алар миннән сорамыйча үзләре билет алып, менә шул кешеләр
теге театрны кабул итмәгән менә 5-6 ел элек. Менә хәзер алар үзләре киләләр, йөриләр. И уже как бы хәзер менә ничектер үстеләр димме соң шулай. Сицитуй тәэсир итте Вот аларга. Сицитуй аша мәхәббәтләре уянды театрга. Һәм Сицитуй спектакленең драматургы ул Илгиз Зәйнев. Һәм әлеге спектакль бит Минзәлә театрында инде куелган иде. Аны яңадан кую бу синең инициативаң идеме? Эзләп биргән чакта мин тоже төнлә эшләргә яратам. Как бы Камал театрында төнлә калам, спектакльдә соң бөтен кеше таралгач, инде тавыш ишетелә. Аска төшсәм, карыйм анда грим бүлмәсендә артистлар, яшьләр анда дир бәйрәм кемнеңдер туган көне иде, шунда утыралар, көләләр, җырлыйлар. Янда яшьләр арасында Алмаз Гараев бар иде. Да, Алмаз Гараев тәкъдим итте. Менә укып карале шул пьесаны. Шул ук төнне җибәрде, шунда укыдым, шул ук төнне бөтен әйберне уже күз алдына китереп, вообще приду, всё, мен спектакль уже. Шул төнне йокламыйча, под утро уже Фәрит абыны көтеп йөрим теге кабинет янында. Спектакльне тәкъдим итәргә. Барыбер бит инде гадәттә безнең Татарстанда театрлар аның кадәр күп түгел. Һәм аның теге репертуарын төрле итеп төрле һәм башка булсын дип тырышалар. Бу синең чиктер русча әйткәндә инде не смутиломе? Нет, не смутило, не смутило. Ну, и аны Илгиз куйган иде анда. Илгиздән рөхсәт сорадым, Илгиз каршы түгел диде. Аннары Минзәлә театрының директоры белән сөйләштек. Алар белән сөйләштек. Сөйләштем, просто ну как бы этика буенча инде ничектер. Алар да каршы булмады. Тукай Казанга кайткан. Бу спектакль башта Тукайның туган көнне опера театрында күрсәтелә. Монда инде бик күп хайран тавыш чыга. Безнең Тукай андый мескен түгел дип журналистлар да, депутатлар да моны сөйләшә. Ләкин ул скандалларга карамастан сез әлеге спектакльне инде спектакльгә әйләндереп, әлеге итүләрне җыеп, аны Камал театрында чыгарасыз. Еш кына ниндәй шундый мероприятиеларга чакыралар инде. Безнең команда шундый, без Dream Team дип аталабыз WhatsApp'та. Анда Резида Зәйнева һәм Тагир Исмагилов. Шул ничектер без эшләгәндә, ул менә шундый читтән эшләрне спектакль итеп, җан биреп эшләргә тырышабыз. Без аны теге халтура итеп кабул итмибез, уже как бы баштан. Без күп җыелабыз, шулай ук төннәр буе утырабыз, очрашабыз, китаплар укыйбыз. Без аңа теге легкомысленно карамыйбыз дип әйтүем. Шуңа күрә ул кичә үткәч, уже как-то үзеннән үзе ничектер бөтенебез арасында барлыкка килде ул. Слушайте, без, по-моему, что-то ниндир кызыклы әйбер нащупываем дигән артистлар арасында да, менә безнең Dream Team арасында да шундый барлыкка килде һәм ул ничектер тоже бик үзеннән үзе ничектер барлыкка килде. Теге шоугырга карамастан, аңа кадәр чыккан сүзгә карамастан спектакль аннары бик яхшы кабул ителде. Һәм шулай ук әлеге спектакльгә да билетларны алып булмый. Хәзер кызыгып киткән булсагыз, берничә ай алдан планлаштырыгыз. Хуш авылым. Син узган ел башында әйттең, Ишенче өлешен чыгарам дип. Да. Ишенче өлеше чыкмады әлегә. Бу уй фикерләр ничектер инде артка шигелдеме, яисә вакыты гына әзрәк тоткарланамы? Үзебезнең нинди чорда, нинди вакытта яшәгәнебезне аңлап эшләргә кирәк. Шуңа күрә әле миңа кагылмый ул. Мин как бы нәрсә турында эшләячәгемне беләм мин аны, алдан беләм. Но әле пока вот илдә тыныч булсын иде. Как бы аның үз вакыты туры килми пока аның вакыты туры килми. Кирәкле вакытта туарга тиеш ул. Һәм Әлфия. Әлфия мәңгелек юл бу иң соңгы премьераң синең. Менә тәнкыйтьне укыганда күбесе актерларны тәнкыйтьли. Әлеге спектакльдә ниндидер образларның җитешсезлекләре күп дип. Кемдер әйтә, пародияга күчкәндә бу инде Илһам Шакиров образы турындадыр күбрәк. Һәм менә мондый очракта менә син ничек үзеңне ничектер җаваплылык хис итәсең моның өчен? Яисә бу инде режиссерның эше түгелме, актерның үз ролендә уңышлы яисә уңышсыз күренүе? Урыннар бар әле эшли торган, как бы әле менә кайчан бер 3 көн элек булды. Шулай көндез очрашып,
зургына прогон, репетиция ясадык. Һаман әле кайбер урыннарын кысып бетерерлек урыннар бар анда. Эшлибез әле. Вот. Персонажларга карата, тәнкыйтькә карата һәрбер кешенең үз мнениесе бар. Ул бик әйбәт, ну как бы главное теге тыныч калдырмый кешене. И һәм, ну мин үземчә мин бер генә как бы фикрим бар. Не очень может получилось или там получилось икенче сорау, но главное вот самый центр ул йөрәктән эшләнергә тиеш, яратып эшләнергә тиеш. Һәм монда как бы артистлар тарафыннан да үземнең ягымнан да ул шундый зур мәхәббәт белән эшләнде. Артистлар белән эшләү турында сөйләшеп аласың килә. Институт бетергән генә режиссер буларак киләсең. Һәм син безнең Камал театры булсынмы, Мәскәү, Петербург театрлары булсынмы, инде бик тәҗрибәле актерлар, аксакаллар белән эшлисең. Менә аларның сиңа мөнәсәбәте нинди иде? Аларны бит әле үзеңә ышандырырга кирәк. Аларны синең идеяңа гашык итәргә кирәк. Һәрбер режиссерның берәр истәлеге бар. Ничек ул теге яшь режиссер ниндидер шәһәргә барып куйганда аңа ниндидер шундый тәҗрибәле артист нәрсәдер дип әйткәне шул ул анекдотлар бик күп. Синең кемнән ничек булды? Син юлың ничек? Ну, бар иде. Беренче читка бара. Тормышмы бу? Распечатали минем инсценировканы, мин язып килгән. И значит, укыйбыз. Соңгы бит, нашлай, все, как бы, Искәндәр абый, нашлай, укып чыкты да, и пауза. Пауза. Искәндәр абый, самый такой авторитетный артист, ну как бы, әле баш роль. И говорит, так, безнең премьера кашан? Мен әйтәм, бер ничәдер, 3 айдан. Ладно. Без точно бу әсәрне куябыз, да? Так, алыштырырга өлгермибез да, говорит. Сен йөрәгең җуйтып китмәдеме, син барыбер. Юк, кстати, ул не юмор, ул не шутил. Ул шуны әйтә, может, говорит, әсәрне алыштырырбыз, пока не поздно. Пока мы, как бы, провал не был. Мин теге этюдлар уйлап, өйдә, ну, как бы, сүзгә басым ясамыйм, а как бы пространствода ничектер вот ниндидер ход уйлап чыгарып, мин аны уже как бы минем башымда, аларның башларында юк бит ул. Алар белми аның, ну как бы шулай булачагын. Алар думают, что за бунда кыры текст, бернәрсә аңлашылмый. Или этюдның бер ике җөмләдә язарга маташам инде алар как бы аңласын өчен. Алар все равно аны күз алдына китерә алмый. Как бы мин уже спектакльны күз алдыма китерәм, анда мин уже все, мин готовый анда просто. Барысы да әзер. Анда уже биюләр дә бар, анда музыкасы да уже сайланылган, и все как бы. Һәр аларны как бы шул мин башымдагы әсәргә как бы киртәсе генә калды. Мәхәббәт уятасы калды шул әсәргә. Шуңа күрә әкренләп, юк, Искәндәр абый, вы что, это вообще круто будет. И потихоньку, ну вот каждый день бер этюд ясап, менә булай булачак, менә булай икенче, өченче көн менә шулай, и где-то вот, ну, бер айдан соң алар как бы, ну, как бы аңладылар. Бу буякка таба как бы агыла икән, бу булай икән. И аннары уже где-то вот сразу түгел, ну, как бы аңлый башлагач, уже как бы полностью көчләрен түгеп, бирелеп, ну, как наррахатланып. Үзләре дә ышанып һәм әсәргә гашык булып инде эшли башлыйлар. Да. Безнең 3нче ноктабыз. Бу безнең милли китапханә. Казан милли мәдәният үзәге 1991 елда Иша һәм мәдәни агарту, ял итү, күңел ачу, мәдәни чаралар үткәрелә торган комплекс буларак эшли башлый. 1996 елда төп бина каршысына 40 метрлык Хөррият скульптурасы куелган стелла урнаштырыла. Үз вакытында бинада Казан шәһәр филармониясының иҗади коллективлары да үз эшен башкара. Казан бию ансамбле, Казан нуры халык уен кораллары оркестры, Ла Примавера, Казан дәүләт камера оркестры, Идел егетләре халык эстрада фольклор ансамбле һәм башкалар. Бүгенге көндә бинада яңартылган Татарстан Республикасы милли китапханәсе урнашкан. Бу урында бик панорама, бик матур, шуңа әйттем бу урынны. Һәм гомумән библиотекаларны яратам мин. Ничектер тыныч монда.
Мин дусларым Казанга килгәндә, мәсәлән, башка шәһәрләрдән, мин аларны бик гырурланып бирегә чакырам. Чөнки алар менә безнең китапханә хәтта шул кадәр заманча һәм матур икәнен күргәч, алар инде бөтенләй шаккатып калалар. Һәм менә яңа Камал бинасы да шулай булырдыр миңа калса хәзер. Һәм тагын бер урынны әйтеп үтәсем килә. Мин ГИТИСта укыганда шундый бер урыным бар иде. Место силы. Кызганычка каршы ул урынны яптылар. Ул Воздвиженка урамында, анда Республика деген шундый книжный магазин бар. Һәм иң рәхәте, иң миңа туры килгәне ул круглосуточно эшләйде. Һәм төнлә эшләйде ул, как библиотека. Да, әйткәнемчә төнлә эшләргә яратам. Өйдә эшләп булмый, просто өйдә ялкауланасың шунда, китап алып укыган буласың да, шул китап белән бергә кочаклашып йокыга китәсең, аннары ничектер эшләнми өйдә. Һәм менә Казанда IT парк төнне буе эшли. Һәм анда кеше юк. Шул бик яратам тоже ул урынны, төнне барып, рәхәтләнеп эшлисең, кеше юк, тыныч. Без синең белән инде теге артистлар белән ничек эшләүең турында сөйли башлаган идек, сөйләшә башлаган идек. Мин хәзер синең белән эшләп карагач, мин күзәттем синең ничек артистлар белән эшләүеңне. Хәзер бар бит шундый теге модный сүз, комфортик диләр. Миңа калса менә син чыннан да ничектер рәхәт мөхит тудыра беләсең. Дустана мөнәсәбәт табып, иң кызыклысы һәм миңа калса актерга рәхәт булганы, син аларга сүз иреклеге бирәсең. Һәм мәсәлән аларга нәрсәдер ошамый икән, яисә аларның тәкъдимнәре бар икән, син аларга менә әйтергә хукук бирәсең. Күп режиссерлар бит, мәсәлән, ГИТИСта да остазлар әйтәләр, актерлар белән дус булырга ярамый һәм аларга артык ниндидер идеялар кертергә рөхсәт итәргә ярамый, чөнки шул теге начинает разносить спектакль. Театрда иң яратмаган әйберем ул формальность. Формаль нәрсә дигән сүз? Мин режиссер, син артист, орабыз бик ерак, шундый субординация. Мин, значит, мизансценалар уйлап чыгарга тиеш. Син сүзләреңне ятларга тиеш. Сине сул яктан чыгасың, монда барып утырасың, тизеп куйсам, шундый формализм барлыкка килә. Артистка ул, узакка җитми, улар действительно килә, формально эшли, бер нәрсә, җаныннан затрачивать итмичә. Но театрга бит без аның артыннан йөрмибез. Театр ул беренче чиратта эмоция, ул энергия. Артист нашлай үзенең күңелен, үзенең җанын, менә мин элек әйткәнчә, мәхәббәтсез аны эшләсә, лучше ул спектакльне ябарга вообще все и забыть. Ләкин менә син бу тарихны сөйләдең, һәм анда бөтенесе дә теге идеаль актер нәкъ менә син теләгән әйберне тәкъдим итте ди. Аның бит бар, мәсәлән, син ясарга теләмәгән, яисә шуннан да начар идея инде син аны аңлыйсың. Менә ул очракта син нишисең? Менә нәкъ шул кирәк иде, но әзгенә үзгәртсә. Әзгенә үзгәртергә кирәк моны просто. Но идеясе шәп дип. Юк инде. Вообще театрда эшләгән кешеләрне бик бәхетле дип саныйм. Чөнки алар үзләренең яраткан эшләре белән шөгыльләнә. Ул эштә түгел бит, ул тормыш. Һәм әле аның өчен акча түләр әзрәк. Шуңа күрә репетиция, ул спектакльдән тыш, ул репетициялар 90%. Репетициягә теләп барасым килә. Андагы дуслар дип әйтим дә, артистлар белән бергә, яраткан эшемне башкарасым килә. Һәм теләгем шул, артистлар да шул репетициягә теләкләре белән рәхәтләнеп килсеннәр, сагынып килсеннәр. Кайвакыт шундый репетициялар киләбез. Шулай үземнең кайфым юк, артистларның кайфы бармый, бармый. И теге тышны итеп кысып, юк әйтәгә эшлибез, эшләргә кирәк дигән вообще юк просто. Ул бармый икән, шул туктатабыз, ят алмыйбыз. Давайте әйтим, шәйләр алыгыз, кофелар алыгыз, и утырабыз, просто сөйләшәбез. Без тере кешеләр, шуңа күрә төрле чаклар була. Димәк, син инде теге режиссер һәм актер арасында кирәкле дистанция гел тотылырга тиеш дигән режиссерлар саныннан түгел. Без репетициягә кергәч, дистанцияны әзрәк
Мен хәзер мин режиссер, алар артистлар, аннары чыккач без дуслар, курсташлар яки шуңа күрә дистанция бар ул. Аны теге уйлап теге хәзер эшләмәс, ул интуитивно, автоматически. Ләкин монда теге тыйымлау бит. Тыйымлау кирәк. Ни белән, вакыт белән һәм нидер тәҗрибә белән киләдер. Минем 3 тапкыр мондай фикерне ишеткәнем бар, һәм бу синең цехташ коллегаларың. Алар әйтәләр, Айдар Забаров гениаль режиссер, һәм моны хәзер аңладылар, һәм аңа бик күп төрле проектлар тәкъдим итә башладылар, спектакльләр кую, һәм шуның белән бәйле, бәлки сыйфатта ничектер кими барадыр, һәм аның мәсәлән проектлары һәм спектакльләре азрак булса, ул тагын да яхшырак һәм гениальрәк режиссер булыр иде дип. Үзең бу турыда нәрсә уйлыйсың? Ровно противоположно уйлыйм. Төрле кешеләр төрлечә. Мин шундый кеше, минем бер эшем булса, менә бер әйберем булса, мен 3 ел эшләргә могу. Ул просто сузылам. Мин укыганда да теге 2 китапны параллельно укый алам. Эш вакытында тоже шулай. Мин бик яратам, миңа ул бик якын параллельно 2 репетиция алып барырга. 20 көн яки анда 2 атна репетировать иткәч, пауза барлыкка килә. Шул паузада мин икенче театрда репетициялар башлыйм. Но иң парадоксы шул, мин икенче театрда репетировать иткәндә, отстраняться иткәч, иң кирәкле һәм иң мөһим уйлар нәкъ шул вакытта килә. Син Тукайга багышлап спектакль чыгардың, Әлфия Абзаловага багышлап спектакль чыгардың. Хәзер инде Асапняк Демидовада Станислав Курилов турында спектакль әзерләнә, менә берничә көннән инде аның премьерасы булачак. Һәм синең иҗатыңда ниндидер шундый тенденция барлыкка килде кебек, ниндидер шәхеснең биографиясына багышлап спектакльләр чыгару. Бу ничектер теге случайность, ялгыш килеп чыкты дип әйтикме, яисә чыннан да ниндидер менә үзеңә шундый кызыклы юнәлеш таптыңмы? Ул юнәлеш хуш авылымнан башланды. Үзем экспедицияларга йөргәч, үзем геройлар белән танышып, сөйләшеп, интервьюлар җыя башлагач, ничектер шундый кайвакыт тормышта булган хәлләр, тормышта булган вакыйгалар, һәр кешенең тормышы, кайвакыт аны китапка язсаң, бу теге кайбер кеше әйтер иде, теге бу була алмый, бу шундый как бы шуңа күрә тормыш лучший драматург дигән фикер барлыкка килде үзеннән үзе. Һәм менә ничектер шулай кызыксынып киттем, әлегә шундый менә чормы инде белмим. Әгәр хәзер 5 топ спектакль сайлык, менә монда инде теге иң яхшы спектакль дип билгеләү дөрес булмас. Яхшы театраль русча әйткәндә инде вкус тәрбияләү өчен карарга кирәкле 5 спектакль. Ләкин әйдә тарихтан алмыйк инде, менә хәзер баручылардан алыйк. Мәсәлән, хәзер театрга барып, аны карап була. Бу рус театрларында булырга мөмкин, татар театрларында баручы спектакльләрдә булырга мөмкин. Лев Абрамович Додинның Петербургта театр Европы малодраматический театрдан алсак, анда миңа Вишневый сад, Дядя Ваня, Судьба человека, Братья и сестры. Менә 4 спектакля. Ул ничектер аны вот как бы сөйләп бетергесез. Үземнең укытучым Сергей Васильевич Жиновачның 3 сеңел 3 сестры инде. Бик ул спектакльне яратам. Бутусовның спектакльләре бик якын. Вахтанговда бара Король Лир белән Бек. Вот Бек якын. Как бы Бекны тәкъдим итәм. Демәк, топны билгеләдек. Бәлки сез дә үзегезгә ниндидер кызыклы спектакльләр билгеләп, аларга барырсыз. Һәм инде син күптән түгел өйләндең. Бу кемнәрдер өчен көтелмәгән булды, кемнәрдер өчен инде теге ел саен сине самые заветные женихи Татарстан исемлегеннән карап барып кайчан өйләнә инде бу дип сөйләгән кешеләр дә күп булды. Менә хәзер ярты ел булды буга инде ялгышмасам. Ничек сиңа гаилә тормышы? Бик рәхәт. Һәм барыбер инде син теге буйдак тормышка ияләнгән булгансыңдыр. Белмим, инде тормышка ияләнгәнмендер, мин өчен гел теге театрда яшәгәч, шуңа күрә минем өчен теге театр гына бар иде теге тормышта.
Белмим. Хәзер инде теге игә дә иртәрәк кайтасы килеп шундый өйдә дә Аллага көтүче шөкер, булыш. Һәм миңа калса бу бик милый инде русча әйткәндә, Эльвина еш кына синең белән дә репетицияларга килә һәм менә аның да ничектер теге вакытын бүлеп бирү һәм ул вакытта рәхәтләнеп өйдә ята ала мәсәлән, ә ул менә синең белән репетициягә барырга сайлый һәм миңа калса бу да шундый теге. Менә режиссерның тормыш иптәше бәлки шундыйдыр инде ул как жена военного почти. Әйе. Эльвинага сабырлык. Но действительно бик зур рәхмәт аңа. Артистларга күрсәтә алмаган эмоциялар кай вакыт теге гел бит ала теге агылып кына бармый, төрле чаклар була, шуңа күрә янымда Эльвина кебек кеше булуы ул минем өчен бик бәхет. Эльвина, мин сине яратам. О, давайте ярар сине башка ялдырмыйм мондай шәхси сораулар белән. Шуның белән безнең интервьюбыз тәмам. Дөресен әйткәндә минем әле сораулар күп, ләкин миңа калса хәзер без аларга чумып китсәк, бәлки кайчан да булса бу интервьюның икенче өлеше чыгар. Ярый. Һәм инде безнең традицион рәвештә без тамашачыларыбызга бүләк калдырабыз. Һәм әлеге бүләкне без кая качырабыз? Без милли китапханә янында. Һәм менә милли китапханәгә артыгыз белә торсагыз, сул яктан менә шушындый урында әлеге бүләкне таба аласыз. Без аны хәзер яхшырак качырабыз, шуңа күрә эзләгәндә әйбәтрәк карагыз биредә, бәлки уңыш нәкъ сезгә елмаер.